Алдагы котлау сәламе Павловка районы Татар Шмалак авылында туып үскән. Бүгенге көндә Зур Черкли авылында гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Ягудина Гөлҗиһан Ризаддин кызына юллана. Бүген ул үзенең матур туган көнен каршылый. Шушы гомер бәйрәме белән ихластан аны кызы Айсылу, кияве Рафик, оныклары Камил, Али һәм Хава котлыйлар. Әниебезнең гомер юлы китап язарлык. Әтиебез белән матур гаилә корып, алар 3 балаларын тудырып үстерделәр. Ләкин язмыш дигәннәре аны иң әши хәсрәт, бала югалту белән сынады. Кызганычка каршы апам бу дөньяны ташлап киткән. Бүгенге көндә әниебезнең сөенече булып улы Айсә, кызы Айсылу, оныклары Камил, Али, Хава, Рамазан, Алсу һәм Мөхәммәд торалар. Әниебез гомере буе сәүдә тармагында хезмәт итә. Бар гомерен безне кеше итәр өчен, безгә яхшылык кылар өчен багышлады. Хөрмәт итәр өчен әниләрне 2 гомер җитмәс иде ул. Иң кадерле, газиз кешебез син. Бүген әйтер сүзебез бары шул. Яраткан әниебез, сөекле бикәебез, бу дөньяга безне тудырып, безне яратып, назлап үстердең. Безнең хакта гына уйлап, әтиебез белән сулыйсыз. Хәлегездән килгән кадәр ярдәм итәргә тырышасыз. Сез безнең чын мәгънәсендә иң олы таянычыбыз. Без барыбыз да синнән, әни, бары үрнәк кенә алып яшибез. Хәзер инде мин үзем дә 3 тапкыр әни булдым. Синең исә сөекле оныкларың бар. Бу әкренләп гомер узып бара дигәнне үз чиратында аңлата. Якыныбыз безнең. Рөхсәт ит сине чын күңелдән котлап, башлап озын, саулыклы гомер теләргә. Бала оныкларыңның рәхмәтен, игелекләрен сизеп, алда да матур гомер кичер. Киләчәгең үткәнеңнән дә күркәмрәк булсын. Күпне күргән булсаң да син сынмыйча, сыгылмыйча яшисең. Әлеге көчле рухыңны алда да югалтма. Бәхетле бул якыныбыз. Алтын көзләр вакытында тугансың син дөньяга. Нинди теләкләр эзлиек, иң хөрмәтле анага. Баш очында кошлар сайрый, бәхет юрап иртәдән. Бүген безнең күңел таша, бигрәк матур хисләрдән. Бер уйласаң шатлыклы да, моңсу да әни бу көн. Өстәде гомер юлыңа тагын бер елын бу көн. Картаям дип уйлый күрмә, бар кем өчен яшисе, бар бит әле кемнәр өчен изге эшләр эшлисе. Бәхетле бул, саулыклы бул, бәйрәмең котлы булсын. Табының артына якыннар, ни бар туганнар тылсын. Хөрмәтле Гөлҗиһан Ризаддиновна, бала оныкларыгызның теләкләренә без дә ихлас күңелдән кушылабыз. Бәхетле булып матур гомер итегез. Әлеге җыр сезнең өчен яңгырый. Без сине котларга, куаналар барча балаларың, синең белән бергә булганга. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Туган көнең зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без. Бар балаңа җитә җылылыгың, изгелеккә тулы күңелең. Яшәү яме бирә синең күзләр, зур көчләргә ия һәр сүзең. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, олылыйбыз бүген сине без.
син әни, ғәділ дә син туры сүзле дә. Көчле рухлы ғәзиз әни дә син, киң күңелле гүзәл нәнәйдә. Туган көнең белән кайнар котлап, зур тазалык сиңа телибез. Безгә гомер биргән бөек кеше, улылыйбыз бүген сине без. Бар баланың игелеген күреп, бала койгылары күрмичә, озак еллар безне шатландырып, исән имин әни син яшә. Туган көнең